Дуэт булып җырлау җиңелрәкме, әллә дуэт булып ашарга пешерүме? Тәмле крашның чираттагы чыгарылышында кунакта Артур Марат дуэты. Кәкре чалгы балыгыннан оригиналь рецептлар, кызыклы әңгәмә, шимбә көндезге 11-дә TMTV каналында тәмле краш тапшыруында. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.